Без эфирда. Бисмиллахир рахманир рахим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Аллаһ Тәгаләгә иксез-чиксез әйткән мактауларыбыз, хәмд сәнәләребез булса иде. Сөекле пәйгамбәребезгә Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте булса иде һәр барчаларыгызга да, һәр барчаларыбызга да. Аллаһ Тәгалә шушы дәресләребезне һәр барчаларыбыз өчен дә безне э, туры эфирдан караучыларга да, иншалла, аннары соң шушы дәрес саклангач, аннары караучыларга да, хәзергесе вакытта дәрестә утыручыларга да Аллаһ Тәгалә хәерле, файдалы гыйлемнәр алырга насыйп итсә иде. Һәм иң мөһиме, шушы гыйлем белән гамәл кылсак иде барыбыз да. Аллаһ Тәгалә әйтә, менә Коръәндә Ләгалләкум тәгъкилун. Бәлки сез акылларыгызны эшкә җигеп, уйлап карарсыз, ди. Бу Коръәндәге әмер. Аллаһ Тәгалә әйтте икән, ләгалләкум тәгъкилун, бәлки сез уйларсыз, акылларыгызны эшләтерсез дигәч, димәк, без хәзер бу тәкъдимгә, шушы әмергә буйсынып, акылларыбызны эшләтергә тиеш. Әй бит? Бу Коръән белән гамәл кылу була. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә әйтте икән, ва акыймус салата, намаз укыгыз дип әйтә икән, намаз укырга тиеш булабыз. Әгәр дә тыелыгыз монардан дип әйтте икән, тыелырга тиешле булабыз. Ягъни менә бу гамәл була. Гамәл кылу була, гыйлем алган гыйлемең белән. Әгәр дә инде фикерләгез дип әйтә икән, ләгалләкум тәтәфәккәрун. Аллаһ Тәгалә әйтә менә шушылай мәсәлән, Һәм шушылай иттереп ди, Аллаһ Тәгалә сезгә мисаллар китерә ди. Шушындый мисаллар китерә. Ләгалләкум тәтәфәккәрун. Туп-туры әйтә, бәлки сез фикерләрсез ди. Фикер нәрсә ул? Ул размышление. Размышлять итәргә аятләрне. Менә без э, менә бүген бит инде Кәүсәр сүрәсенең тәфсире, шулай бит? Без аны гел намазда укыйбыз, әйме? Гел намазда укыйбыз. Инна а'тайна Инна әгътайнакәл кәүсәр фасалли лираббика ванһар инна шаниәкә һуәл әбтар. Кайчан без аның хакында уйландык? Нинди хисләр безне чолгап ала ул э, сүзләрне укыган вакытта, аның мәгънәләрен аңлаган вакытта? Нинди хисләр? Һәм шушында сөйләнә торган җәннәттәге менә Кәүсәр, Кәүсәр. Нәрсә ул Кәүсәр? Ул чишмә, ул елга, ул җәннәттәге елга. Менә шушы елгадан су эчү турында пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм сөйләгән, кызыктырып әйтеп калдырган. Һәм менә без аны аларга омтылабызмы ул чишмәдән су эчәргә? Ул ул бит хәтта кыямәт көнендә менә мәхшәр мәйданы, әйме? Мәхшәр мәйданы булачак. Җир шары ул вакытта бөтенләй бүтән төрле була. Менә кешеләр каберләреннән хәзер терелеп чыгалар. Сур быргысына эрә Исрафил алейхиссәлам, кешеләр каберләреннән терелеп чыгалар. Иң беренче киендерелә торган э, кеше Ибраһим алейхиссәлам, аны ишеттегез әй бит. Ана пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм җәннәт э, киемнәре кигертелә, аларга ризыклар э, бирелә, җәннәт ризыклары. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, Яумә түбәддәлүл арду гайрал арди вәс-самават. Ул вакытта ди җирләр дә һәм күкләр дә ди бүтән төрле булыр ди. Бүтән төрле була. Гайрал арди вәс-самават. Мәсәлән, җир нинди була ди хәдистә? Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, ул көнне җир ди ипи шикелле булыр ди. Ипи шикелле. Һәм хәтта җәннәт әһелләре, җәннәт әһелләре, шушы аяк астында бит инде, шушы җир өстендә шушы ипине ашарлар ди. Җирдән, җирне алып, җирдән алып, ул җир менә туфрак балчык түгел, ипи, аны хәтта хәдистә ятәкәффәүһәр рахман ди Аллаһ Тәгалә турында әйтә. Аллаһ Тәгалә аны үзе, ягъни ипигә әйләндерер ди. Ипигә әйләндерер. Ягъни сез ди камыр баскан шикелле ди. Камыр баскан шикелле. Аллаһ Тәгалә һәр нәрсәгә кадир. Менә шушындый зур җир, әй бит. Шушындый зур җир, мәхшәр мәйданы, Аллаһ Тәгалә аны ипигә әйләндерә, шундый тәмле ипигә әйләндерә. Һәм аны ул кешеләр аны ашаячаклар. Җәннәт әһелләре, җәннәт әһелләре ашаячаклар. Димәк, алар ач булмаячаклар. Ләкин инде кемнәр монда, кемнәргә? Ягъни Аллаһ Тәгаләнең якыннары булган җәннәт әһелләре аны ашыйлар. Җәннәт әһелләре ашыйлар. Безнең, димәк, җир шушылай үзгәрә. Һәм күкләр Аллаһ Тәгалә бит инде йолдызлар коелачак ди. Йолдызлар коелачак. Ягъни ахыр заман җиткәч инде. Ә кыямәт көнендә күкләр бөтенләй бүтән төрле була анда. Күкләр бөтенләй бүтән төрле була. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Яума ташаккакус самау бил гамам ва нуззилал малаикату танзила". Һәм ди шундый авыр бер болыт белән ди, авыр бер болыт белән шундый авыр бер болыт була һәм шушы төшә күктән. Һәм фәрештәләр ди төшәләр ди. Фәрештәләр төшәләр, ягъни җир йөзенә фәрештәләр төшәләр. Менә бит җәмәгать шушындый хәлләр булачак кыямәт көнендә. Ул дөньядагы шикелле булмаячак инде. Бөтен нәрсә үзгәрә, бөтен нәрсә үзгәрә. Үзегез беләсез, Адәм алейһиссәламнең буе кебек була бөтен кешенең буе, мәсәлән, әй бит, җәннәткә керә торган кешеләрнең дә буйлары үзгәрә. Монда хәзер без метр ярым, метр да җитмеш, метр туксан озын буйлы, аны озын диябез бит инде, әйме? Ләкин кыямәт көнендә җәннәткә керә торган кешеләр дә үзгәрәчәкләр. Үзгәрәчәкләр. Җәһәннәмгә керә торган кешеләрнең дә тәннәре бөтенләй бүтән төрле була. Мәсәлән, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм җәһәннәмдәге керә торган кешеләрнең тешләре, менә бу азау тешләре турында әйтә. Нинди, нинди зурлыкта. Бу бит күз алдына китереп булмый торган әйбер бөтенләй. Башка сыймый торган әйбер. Ухуд тавы хәтле булыр ди аларның тешләре. Ухуд тавы хәтле. Менә хаҗга барган кешеләр Мәдинә янында йөргән вакытта инде Мәдинә шәһәре янында күрәләр. Мәдинә шәһәре янында инде Ухуд тавы бар. Нинди ул бит инде, нинди зур тау. Тешләр турында сүз бара, җәмәгать. Тешләр турында, җәһәннәмгә керә торган кешеләр. Тешләре. Ә менә хәзер Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә Аллаһ Тәгалә шушы Кәүсәр сүрәсендә? Аллаһ Тәгалә әйтә: "Инна ди агтайнака әл-Кәүсәр". Ягъни сузып укыганда алай укымыйбыз инде. Инна агтайнака әл-Кәүсәр дип укымыйбыз. Инна агтайнакал Кәүсәр дип укыйбыз. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Инна ди, без ди бирдек сиңа ди Кәүсәрне ди". Һәм монда сорау, ни өчен мин бирдем димәгән Аллаһ Тәгалә? Ни өчен без бирдек дип әйтә? Менә әгәр дә бик олы бер әйбер турында сүз барса, ягъни дәрәҗәле шушындый бик игътибарлы әйбер булса, Аллаһ Тәгалә ул әйбергә дәрәҗә бирер өчен, бәя бирер өчен иннә дип әйткән. Иннә дип әйтә. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Иннә әнзәлнәһу фи ләйләтил кадр". Без аны ди Кадер кичәсендә иңдердек ди. Без дип әйтә. Аллаһ Тәгаләгә бит инде ярдәмчеләр кирәкми, шулай бит? Ва хуа аля кулли шәйин кадир, ул һәр нәрсәгә кадир. Ләкин Аллаһ Тәгалә аны Коръәнне олылап без дип әйтә. Без дип әйтә. Менә без кай вакытта кешеләр белән кеше сөйләшкән вакытта да бер мәсьәлә турында сөйләшәләр дә, берсе әйтә шуларның, иртәгә менә шушы эшне эшлисе иде дигәч, Икенчесе әйтә, мактанып, тәкәбберләнеп тә түгел, ничек дип әйтә, ярар, карарбыз. Ди. Бер кеше әйтә, бер кеше. Ярар, карарбыз. Ярар, сөйләшербез. Ярар, уйлашырбыз. Ярар, уйлармын дими. Ярар, карармын дими, ярар, карарбыз ди. Ярар, эшләрмен дими, эшләрбез ди. Димәк, нәрсә турында сүз бара? Ягъни, бик зур әйбер турында сүз бара. Монда Аллаһ Тәгалә әйтә, без ди, сиңа ди, Кәүсәрне бирдек ди. Бирдек дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Бирдек булгач, все бөтенләй ул аны бөтенләйгә биргән. Бу пәйгамбәребезнеке саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Без аны сиңа мәсәлән, бирәбез дә, аннан соң кире алабыз түгел, берәр вакыт кире алабыз түгел, бөтенләйгә сиңа бирдек. Менә бу әйберне син миңа бирдеңме, юкмы? Бөтенләйгә бирдеңме дип сорыйбыз, әйме? Аллаһ Тәгалә әйтә, инна без ди, әгътайна, әгътайна бирдек сиңа ди, Кәүсәрне ди. Ә Кәүсәр нәрсә ул? Без инде әйтәбез сразу Кәүсәр ул чишмә дип әйтәбез, әйме? Ләкин ул чынлыкта чишмә дигән сүз түгел ул. Чишмә дигән сүз түгел. Аны галимнәр төрлечә әйтәләр, аңлаталар. Тәфсир галимнәре э, Кәүсәр ул әлбәттә менә шушы елганың, чишмәнең исеме. Ләкин ул ясалган кәсир дигән сүздән, кәсир. Кәсир яки кәсра э, күплек. Ягъни шушы чишмәдә бик күп нигъмәт бирелгән яки пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва сәлләм бик күп нигъмәтне биргән дигән сүзне аңларга кирәк. Аңлашыламы? Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезгә бик күп нигъмәтләрне биргән. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм фихи хайрун кәсир дигән. Фихи хайрун кәсир. Э, менә Кәүсәр чишмәсе бар, Аллаһ Тәгалә анарга шушы чишмәне биргән. Пәйгамбәребез хәтта саллаллаһу алейхи ва сәлләм э, намаздан соң хөтбә вакытында, хөтбә вакытында әйткән, мин дигән аны хәзергесе вакытта дигән күрәм дигән. Менә Кәүсәр хәзергесе вакытта бар ул чишмә. Ул елга, ул җәннәттә. Ул җәннәтнең үзендә ага торган. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм э, аның турында ничек дип әйтә? Әбьяду минәл ләбән дигән. Әбьяду минәл ләбән. Сөттән, менә сөт, сөттән аграк дигән. Ул сөткә караганда аграк. Җәмәгать, э, җәннәттәге нигъмәтләр турында сүз бара бит. Менә без аны хәзер ничек кенә күз алдына китерергә тырышсаң да, әйме, менә без су күз алдына китерәбез. Мәсәлән, бездә чишмә суы бит, чишмә суы. Аны без рәхәтләнеп эчәбез, әлхәмдүлилләһ дип әйтеп. Без су дигәч, иллә мәгәр шул суны гына күз алдына китерәбез. Менә ярар, иң чиста суны күз алдына китерик. Иң файдалы, иң шифалы. Мәсәлән, яра зәм-зәм суын күз алдына китерик. Карасаң, бездәге су белән аерылмый бит инде, шулай бит? Карап торасың, су, ул да су, бу да су. Ләкин җәннәттәге суны Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм безгә аңлатырга тырышкан ул аны, әй бит. Ләкин без сөттән дә аграк булган суны күргәнебез бармы, юкмы? Сөттән аграк. Әле без әйтәбез суны, менә су нинди су дип сорыйбыз да, ак су дип әйтәләр бит әле, су ак түгел бит ул. Аның төсе юк. Ә монда әйтә, әбьяду минәл ләбән, сөткә караганда ди ул аграк ди. Һәм нәрсә дигән тагын? Сыйфатлап? Әй, ва әхлә минәл асәл дигән. Һәм балдан да ди татлырак ди. Менә сез әгәр дә суга балны Бутыйсыз әй бит, бутыйсыз да. Ул баллы суны бит гел-гел мәсәлән эчеп булмый, шулай бит. Шулай бит инде, әйме? Безгә менә хәзергесе вакытта дөньяда безгә бернинди без примеси, бернинди анда э, бал да кушмаган булсын, э, тоз да кушмаган булсын, менә диңгез суын эчмибез бит инде. Безгә менә су кирәк нинди? Төче су кирәк. Ләкин җәннәттәге шушы Кәүсәр елгасыннан әгәр дә су эчсә адәм баласы, ул, ди, нәрсә, лә я, мән шәрибә минһу лә язмау әбәдән, ди. Әгәр дә анардан эчсә җәннәт кешесе, бервакытта да сусауны белмәс. Ягъни сусау, жажда дигән әйбер. Булмас бөтенләй. Менә ул шушындый нигъмәт. Нигъмәтле. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, менә Кәүсәр елгасы, ул җәннәттә. Ләкин бит әле хәзер кешеләр басып торалар кайда? Менә бу җир, җирдә, мәхшәр мәйданында. Әле галимнәр әйтәләр, бу кайчан булачак бу Кәүсәр чишмәсеннән су эчү? Ә инде мәхшәр мәйданында басып торган вакытта ук инде Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең өммәте шушы су янына җыелачаклар. Ә бит ул җәннәттә, әле җәннәткә кермәгәннәр. Ләкин су янына җыелачаклар. Нинди су бу? Бу урысча водоем дип атала инде. Күл. Күллек, озеро. Күл. Менә шушы э, аны сүндереп куегыз инде бөтенләй. Алыгыз да. Юк, ул сүндергәч шылтырамый инде. Дәрес вакытында инде алып куегыз инде, яме, бөтенләй дәресне отвлекать итмәгез. Менә э, монда мәхшәр мәйданында була күл. Менә шушы күл нәкъ шушы Кәүсәр елгасыннан агып төшә икән, җәмәгать. Мәхшәр мәйданында басып торган кешеләргә, Мөхәммәд өммәтенә махсус җәннәттән су агып төшә. Хәтта пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, шушы, ди, елгадан ага торган, ди, елгадан ага торган, шушы сулыкка җыела торган улаклар бар, ди, улак. Ничек күз алдына китерергә? Моны күз алдына китереп булмый бит инде. Җәннәттән Аллаһ Тәгалә улаклар куйган. Пәйгамбәребез әйтә, берсе ди, берсе улак дигән аңлыйсыз инде, су ага торган, менә крыльцага куябыз бит инде. Яңгыр яуган вакытта бер җиргә аксын дип, әйме, җыел, җыелсын өчен, желоба. Берсе алтын ди, берсе көмеш ди. Хәзер без тагын үзебезнең акылларыбыз белән инде теге, ну, әйтәсем килми, примитивный дип инде шушындый. Но безнең тар бит инде, әй бит. Күз аллау бит инде шушындый чикле. Хәзер тагын күз алдына китерәбез инде иң матур бер улакны. Булсын анда теге нержавеющий стальдан ясалган инде, ярар, бизәлгән булсын, әйме? Но алтын улак күргәнебез юк бит инде. Алтын дигәч тә ул бит җәннәт алтыны, җәмәгать. Менә хәзер берәрсе алтын улак куйсын әле. Һәм шушы алтын улактан аксын чишмә. Ә монда килә җәннәттән. Берсе алтын, берсе көмеш. Көмеш дигәч тә аның исеме генә. Дөньяда без аңласын өчен Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм көмеш дигән һәм алтын дигән. Һәм менә шушы җәмәгать улактан, балдан татлырак булган, сөттән аграк булган һәм эчкәч бер вакытта да сине сусатмый торган. Ну, эчәләр аларын, эчәләр. Мин бүтән сусамыйм инде, эчәсем килми дип түгел, аларын эчәләр. Ләкин кешене сусау борчымаячак. Чөнки дөньяда ул сусау. Сусап йөрисең. Сусаган вакытта кеше бит инде әлсери, хәле бетә, шулай бит. Бу дөньядагы әйберләр. Ә җәннәттәге әйберләр, җәмәгать, кешенең бер вакытта да хәлен бетерми, киресенчә хәл кертә. Һәм бер вакытта да арымый кеше. Бер вакытта да менә ни өчен йоклау юк җәннәттә? Йоклау да юк бит инде. Ни өчен йоклыйбыз? Арыганга күрә, ә җәннәттә арымыйбыз. Менә кайвакытта кешеләр сорау бирәләр, җәннәт турында сөйләгән вакытта, җәннәт бит инде Аллаһ Тәгаләнең нинди вәгъдә ителгән күркәм урыны бит инде, әйеме, күркәм. Э, шундый рәхәтлекләрне сөйлисең дә, эш булмагач, йокламагач та, нишләп кенә бетәрбез икән дигән шушындый. Ул инде уйлый, ул инде хәзер уйлый, үзен кергән дип, җәннәткә кергән дип уйлый инде. Ярар, өметләнү әйбәт инде ул, яхшы. Ләкин бит әле җәннәткә җиңел генә кереп булмый. Аны бит заслужить надо, урыс әйтмешли. Син анарга лаеклы булырга тиеш. Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә, җиңел генә җәннәткә э, керергә уйладыгызмы ди? Әм хасибтум ән тәдхулул җәннәтә Вәләммә я'ләмиллаһу аллазина сабару минкум э, җаһаду минкум э, ва я'ләм ас-сабирин. Сезнең арагызда дин өчен тырышканнарны Аллаһ Тәгалә белә, ди. Дин өчен сабыр иткәннәрне белә, ди. Әллә, ди, шуларны белә торып, ди, җиңел генә җәннәткә керергә телисезме, ди. Ягъни, сабыр булырга кирәк болар өчен. Һәм менә бу җәмәгать атала, мәхшәр мәйданында җыела торган чишмәдән су агып төшә хәзер шуннан. Җыела бер урынга. Ул атала хауд дип. Хауд. Ягъни күл. Шушы Кәүсәрнең суыннан күл була мәхшәр мәйданында, җирдә. Әле кешеләр җәннәткә кермәгәннәр. Галимнәр әйтәләр, бу кешеләр сират күперен узгынчымы, әллә узгачмы була дип сорау бирәләр. Бу сират күперен узгынчы була. Сират күперен узгынчы. Чөнки сират күперен узганнан соң инде кешеләр җәннәткә керәләр, шулай бит? Бу гарәпчә исемен сорыйсызмы? Хауд. Аны әйтергә авыррактыр инде татарча. Хаудун. Хауд ул э, бассейн шикелле шундый бер күл инде. Пәйгамбәребез әйткән саллаллаһу алейхи вәсәлләм шушы мәхшәр мәйданындагы шушындагы күлнең зурлыгын әйткән. Аның зурлыгы ди, озынлыгы, мәсәлән, озынлыгы һәм киңлеге. Мәсәлән, әгәр дә без алсак, э, менә бу, мәсәлән, китапны, бит, менә бу китапны алсак, моның озынлыгы белән киңлеге берме, юкмы? Юк. Аның озынлыгы бер э, размерда, э, киңлеге бер икенче размер. Ләкин шушы бассейнның озынлыгы, ягъни бөтен ягы тип-тигез. Бөтен ягы тип-тигез. Озынлыгы бер айлык юл дигән пәйгамбәребез. Бер ай барырга кирәк. Бер очыннан алып, икенче очына бер хадис әйтә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Менә мин басып торган урыннан алып ди, э, Амман дигән шәһәрне әйткән. Аман, Аман шәһәре бар бит инде. Кайда ул? Иорданиядә. Иорданиянең башкаласы Аман. Пәйгамбәребез әйткән саллаллаһу алейһи вәсәлләм, менә мин басып торган урыннан ди, э, шушында хәтле дигән. Ягъни бер айлык юк, э, мәсирату шәһр. Бер ай баруга кирәк. Бер икенче очына чыгар өчен. Димәк, бер айлык юл. Һәм ди, шушының ди, кырыйлары ди, кырыйлары, пәйгамбәребез әйтә, алтыннан ди. Шуның кырыйлары алтыннан ди. Шуның кырыйлары алтыннан һәм ди, анда ди, кырыена ди, э, шушы күллекнең ди, э, кырыена куелган ди, э, савытлар ди, кувшиннар. Шундый савытлар, матур шушындый савытлар. Менә э, без кайвакытта менә шундый рәсемнәр күргәнебез бар бит инде, бигрәк тә, мәсәлән, Мең дә бер кичә дигән шушындый әкиятләрдә шундый э, Багдадская ночь, шунда шушындый матур шундый күренеш, әйме? Ясый беләләр бит инде художниклар. Менә күз алдына китерергә тырышып дим инде, менә шушылай. Матур йолдызларга охшаган ди. Йолдызларга охшаган кувшиннар булыр, ди. Ни өчен йолдызларга, ди? Менә ул шундый хәдистә шулай дип әйтә, Фи ләйләтин мозлимәтин мусхия. Төн кап-караңгы, ди. Ләкин, ди, аяз. Аяз күктә шушындый җемелдәп ап-ачык йолдызлар күренеп тора. Менә нәкъ шушындый формада, шундый бихисап, чиксез, санап бетереп булмый торган рәвештә куелган ниләр, савытлар куелган. Һәм алар шундый ялтырап торалар, шушындый матур. Сказочный инде бөтенесе, сказочный шундый күренеш. Бу җәмәгать әле бөтенесе нидә мәхшәрдә. Менә бу әле җәннәткә кергәнчегә хәтле. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм мин ди әнә фаратукум э, иләл э, хауд. Мин ди э, иң беренче ди шушы күл янына баручымын ди һәм мин сезне каршы алучымын анда ди. Мин сезне анда каршы алучымын ди. Һәм ди минем яныма килә башлыйлар ди минем өммәтем. Мин ди аларны танырмын ди. Җәмәгать, менә ул бит безне күрмәгән, әйме? Ул хәзер өммәтен үзенең ничек өммәтен ничек таный? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм нән сорау бирәләр. Ә ничек син аларны танырсың дигәч, дип әйтә. Ярар, үзенең янындагы сәхабәләрне ул күргәннәрне таный, ә калганнарны, ә менә безне мәсәлән. Без бит инде өметләнәбез аның белән күрешергә, шул аның чишмәсеннән күленнән су эчәргә аның белән бергә. Ләкин бөтенесенә дә шушында аның өммәтендәге булганнарга насыйп булмый аннан эчәргә. Ничек танырмын дигәч, танырсың дигәч, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, менә сез ди күргәнегез бармы ди, ак аяклы ди, маңгайларында ак булган атларны күргәнегез бармы ди. Аларның ди маңгайларында ак ди. Ничек дип әйтәләр аларны? Кашка, кашка ат дип, әйме? Һәм аларның аяклары ди ак ди. Һәм мин ди шушы атларны ди таныган шикелле ди өммәтемне танырмын ди тәхәрәт алган эзләреннән ди. Ягъни димәк, битләребезне юабыз, әй бит, битләребезне юабыз. Бу нур. Чөнки без битебездән дә, башыбыздан да, кулларыбыздан да, хәтта тырнак асларына хәтле кешенең гөнаһлары чыга. Нур. Һәм менә шушы аягыбызны да юабыз бит инде. Фарыз бит инде болар. Менә тәһарәт алуның дүрт фарызы. Битне юу, кулларны терсәккә хәтле юу, башка мәсих алу, мәсих сөртү һәм аякларны юу. Менә шушы җәмәгать урыннарны юган кешеләр, ягъни тәһарәт алган кешеләр нурланып торачаклар һәм кешеләр арасыннан пәйгамбәребез танып ала аларны. Һәм алар киләләр шушы күлгә. Һәм шул вакытта, ди, кайбер кешеләрне, ди, минем өммәтемдәге кешеләрне, ди, куа башлыйлар, ди. Фәрештәләр куа башлаячаклар. Китегез моннан, дип әйтеп. Һәм пәйгамбәребез әйтә икән, саллаллаһу алейһи вә сәлләм, аларны кая алып барасыз, болар бит минем өммәтемнән, дип әйтә икән. Ул аларны таный. Хәдистә килә, җәмәгать, мин аларны таныйм, ди. Таныйм. Беләм, ди. Һәм ләкин аларны шушы су яныннан куалар. Анарга җавап биреп нәрсә дип әйтәләр? Пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Алар ди синең өммәтеңнән түгел димиләр. Иннәкә ла та'ламу ма ахдасу бa'дак. Син белмисең, алар синнән соң динне ничек үзгәрткәннәрен, дип әйтәләр. Бидгатьчеләрне әйтеп, бидгатьчеләрне куалар икән җәмәгать. Шуңа күрә диндәге бидгать, диндәге бидгать ул бик зур куркыныч әйбер. Бидгатьләрне бидгать нәрсә ул? Бидгать ул новшество дигән сүз, әйме, диндәге бидгать. Кеше аны уйлап чыгара икән яхшы ният белән. Яхшы ният белән. Ә пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм безгә аңлатмаган, күрсәтмәгән, өйрәтмәгән, җәннәтле итә торган, менә шушы сулыктан су эчәргә лаеклы булган, җәннәтле итә торган бөтен нәрсәне энәсеннән җебенә хәтле күрсәтеп калдырган. Безгә нәрсә эшләргә? Безгә пәйгамбәребез артыннан барырга гына. Менә ул эшләгәннәрне эшләргә. Әгәр дә кеше уйлап чыгарды икән, әйме? Уйлап чыгарды икән, ул кеше тайпылды хәзер. Ул аның өммәте ул, аның өммәте. Ләкин лаеклы түгел су эчәргә. Шушыннан. Лаеклы түгел җәннәткә. Пәйгамбәребез нәрсә дип әйтте? Һәрбер нидә вәгазендә әйтә торган булган, Инна хайрал хадис Китабуллаһ. Иң хәерле сүз ул Аллаһының китабы, ва хайрал ва хайрал һәдие һәдию Мухаммадин. Иң дөрес юл, туры юл ул Мухаммадның юлы дигән. Аның илчесе, Аллаһ Тәгаләнең илчесе. Ва шаррал умури мухдасатуха ди. Иң начар эшләр ди нәрсә? Мухдәсәтүһә, яңы кертелгән эшләр ди. Яңы кертелгән әйберләр ди. Аннары әйтә, ва куллу мухдәсәтин бидаа, ва куллу бидаатин залалә, ва куллу залаләтин финнар ди. Һәрбер ди, яңа уйлап чыгарылган әйбер ул бидгать ди. Һәрбер һәрбер бидгать ди, ул ди, нәрсә? Адашу ди. Һәрбер адашу утта ди. Һәрбер адашу утта. Шуңа күрә кайберәүләр әйтә, Ярар, бу, ярар, бидегатен бидегаттыр инде. Ну, нинди зыяны бар соң аның, дип әйтәләр. Ә нинди зыяны бар соң аның? Намаз укуның, тәсбих әйтүнең. Юк, бер зыяны да юк. Ләкин пәйгамбәребез өйрәткәнчә булырга тиеш. Менә әгәр дә шушыны аңласак, шушы суны эчә алабыз, иншалла. Бидгатләрдән сакланырга кушкан пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шуңа күрә болар бит инде килгәннәр, менә син Күз алдыгызга китереп карагыз, җәмәгать. Менә хәзер су эчәм дип киләләр алар, әйме? Алар бит әйтә, Мөхәммәд өммәте, менә без аның белән күрешәбез хәзер. Ләкин аларны шундый теге куып җибәрәләр, әйме? Шушындый разочарование бит инде боларның хәзер, әйме? Менә хәзер генә су эчәбез дигән вакытта куып җибәрәләр. Куып җибәрәләр. Һәм шушы фәрештәләр әйтәләр, алар син белмисең, алар синнән соң нәрсәләр уйлап чыгарганнарын, ничек иттереп үзгәрешләр керткәннәрен, төрле секталарга бүленеп киткәннәрен, син аларны белмисең. Алар үзгәрттеләр дип әйтә, пәйгамбәребез нәрсә дип әйтә шушы вакытта? Фәакулу сухкан, сухкан дип әйтә. Ерак куыгыз, ерак куыгыз аларны дип әйтә. Һаман пәйгамбәребез чакырмый, ярар инде, алар бит инде яхшы ният белән эшләгәннәр бит инде, кумагыз инде, килсеннәр инде, эчсеннәр инде дими. Ягъни бик куркыныч әйбер. Менә без җәмәгать бу беренче э, аятеннән инде күп әйберләр аңлыйбыз. Күп әйберләр аңлыйбыз. Э, димәк, нәтиҗә Кәүсәр ул Кәүсәр чишмәсе яки елгасы ул җәннәттә, ә шушы сулык э, шушы мөселманнар өчен, Мөхәммәд өммәте өчен саллаллаһу алейхи ва сәлләм махсус җәннәттән төшерелә, җәннәттән төшерелә ике улак белән, берсе алтын, икенчесе көмеш. Һәм менә шушы улаклардан, шушы елгадан су ага һәм җыела. Менә бу җәмәгать мәхшәр мәйданындагы шушындый күренешләр булачак. Аллаһ Тәгалә безгә һәр барчаларыбызга да шушы сулык янында пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм белән очрашып, аның белән бергә булып, аның шәфәгатенә ирешергә Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде. Менә шәфәгать турында пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейһи вәсәлләм, һәрбер ди өммәт, һәрбер пәйгамбәрнең дә дөньяга менә 124 меңнән артык пәйгамбәр килгән. Һәрберсенә Аллаһ Тәгалә дога кыл дип әйткән дә, догаңны кабул итәм дигән. Менә бер шушындый. Әйтәләр заветное желание дип, әйме? Мин ди, алар бөтенесе дә ди дога кылдылар ди. Дөньяда вакытта. Һәм биргән Аллаһ Тәгалә догаларын кабул иткән дә биргән сораганнарын. Ә мин ди, ва ана ихтабату дәгъвати шәфәгатән ли уммати яумал кыяма. Мин ди, үземнең ди, догамны ди, калдырдым ди, яшереп ди, кыямәт көненә ди, үземнең өммәтем өчен шәфәгать кылырга ди. Үзенә берәр нәрсә, бер нәрсә дә сорамаган. Безнең үзенең өммәте өчен, безнең өчен менә янып көеп яшәгән пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Менә бу э, пәйгамбәребезне саллаллаһу алейхи вәсәлләм ярату, әйме, сөю, ярату бу иманның галәмәте. Аллаһ Тәгалә әйтә, ва кана бил муъминина рахима ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Ул ди муъминнәргә ди рәхимле булды ди. Шәфкатьле булды ди. Шәфәгать кылам дип калдырдым ди. Һәм мактаулы урында пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенең өммәтен яклыячак. Урыс әйтмешли, опять-таки кемнәрне? Бидагатчыларны түгел. Бидагатчыларны түгел, ширк кылганнарны түгел. Берәү ди, әгәр дә ди, дөньядан киткән вакытта ди, үлгән вакытында ди, ширк кылмыйча ди, не предавая Аллаху сотоварища, сотоварищей, бер нәрсә белән дә Аллаһ Тәгаләне тигезләмәгән хәлдә, ширк кылмаган хәлдә үлгән булса ди, хәлләт ләһу шәфәгати, анарга ди минем шәфәгатем тиешле ди. Әгәр бер кеше ди азан әйткәнне ишетсә ди, аның артыннан кабатласын ди. Мөәзин артыннан кабатласын ди. Азанны әйтеп бетергәч, ди салават әйтсен ди. Аллаһумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад, кама саллайта аля Ибраһим ва аля али Ибраһим иннәкә хамидун мәҗид. Намаздагы шикелле салават әйтсен ди. Әгәр берәү салават әйтсә ди, Аллаһ Тәгалә анарга ун тапкыр әйтер ди. Тагын үзебезгә. Аннарысын ди, Азан догасын кылсын ди. Аллаһумма рабба һадихи дәгъвати тәммә. Өйрәнергә кирәк азан догасын. Һәм шушы азан догасында ди, миңа ди сорасын ди, вәсиләне ди сорасын ди. Вәсилә. Җәннәттәге бер урын махсус. Ул бер кеше өчен генә билгеләнгән ди. Һәм мин ди өмет итәм ди, аны ди мин үзем өчен дип әйтеп ди. Шуны сорасагыз ди миңа ди, азан догасында Әти Мөхәммәдәнил вәсиләтә вәл фадыйлә диябез. Әти Мөхәммәдәнил вәсиләтә вәл фадыйлә. Шушы урынны сорасаг, сораган кешегә ди, минем шәфәгатем насыйп булыр ди. Бусы инде җәмәгать шәфәгать турында булды бераз гына. Икенче аят. Фасалли ли раббика ванхар. Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезгә менә шушындый нигъмәтләрне сиңа ди, мин бүләк иткәнгә күрә ди, һәм ул аның үзенә генә түгел, аның өммәтенә, шулай бит, Мөхәммәд өммәтенә саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Шушы әйбер, шушы нигъмәтләр хайрун кәсир дигән, шушы кыямәт көнендә шушы бер сулык, сулыкта гына, күлдә генә бихисап нигъмәтләр була тагын. Шушы суның эчендә генә, шушы суның кырыенда гына. Әле ди, бар ди, шушы су кырыенда ди, әйме, кошлар ди, муеннары ди, әйме, муеннары ди, дөя муенына ошаган ди. Гомәр әйтә шушы вакытта, и Аллаһ илчесе, бигрәк күркәм була бит инде ул, ди, күркәм, шундый йомшак, шушындый күркәм. Әле син аның, ди, әле, ди, итен ашасаң, ди, ул кошның, ди, ул, ди, тагы да, ди, ләззәтлерәк, ләззәтлерәк була, ди, тәмлерәк, ди. Инде кошлар нигъмәте, тагын ризык җәннәттәге. Анда бик күп нигъмәт булачак, җәмәгать. Һәм ул бер вакытта туйдырмый. Бер вакыттан, бер вакытта туйдырмый. Һәм менә шуның өчен җәмәгать Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фасалли ли раббика ванхар". Менә әйтегез моны, җәмәгать, укыгыз да Кәүсәр сүрәсен укыгыз да. Нәрсә дип әйткән? Фасалли ли раббика. Намаз укы шуның өчен ди. Шөкер ит Аллаһ Тәгаләгә. Күңелем чиста, намаз укымасам да дигән кешеләргә. Намазсыз бер вакытта да, бер вакытта да җәннәт була дип әйтмәгән. Намаз ул, җәмәгать, ул нигез. Шуны аңларга кирәк. Аллаһ Тәгалә гел әйтә намаз турында. Менә мәсәлән, Бакара сүрәсендә Әлләзина юъминуна бил гайби ва юкыймуна ссалата ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Алар ди, күрмәгән әйберләргә ди, күренми торган әйберләргә, Аллаһ Тәгалә әйткән әйберләргә ышаналар ди, ва юкыймуна ссалата һәм намазларын укыйлар. Намазсыз юк. Намаз ул шөкер итү һәм бәндәнең, кешенең Аллаһ Тәгалә белән бердәнбер, әйтергә кирәк, бердәнбер связь, элемтә. Намазың булды, синең элемтәң бар, намазың юк, синең элемтәң юк. Гафу ит. Бер нәрсә тагын артып, артык өстәп әйтә алмыйм. Бер нәрсә йомшартып. Әллә нинди бәлки яхшы кешеләр бардыр, ләкин намаз укымасалар, яхшы кеше була алмый ул, берничек тә. Ул бит яхшы кеше бит, ди, менә намаз укымаса да ди. Ничек мәйтәм, син шулай әйтә аласың, намаз укымагач ничек яхшы була ала ул? Ничек ул Аллаһ Тәгаләгә карышкач, намаз укымагач, ничек яхшы булсын ул? Һич яхшы түгел. Яхшылык эшләгән яхшылыклары киредән үзенә кире кайтарыла аның дөньяда вакытта, ахирәттә калмый. Намаз укымаган кеше, пәйгамбәребез әйтте, намаз укымаган кеше динне җимерүче кеше ди. Динне җимерүче кеше Аллаһ Тәгаләнең дусты була аламы? Юк. Якын, якыны була алмый беренчелектә. Фасалли Шуның өчен һәм шуның өчен, ди Аллаһ Тәгалә әйтә, шушы нигъмәтләргә лаеклы булыр өчен, Раббың өчен, ди, карагыз ничек дип әйтә, фасалли ли раббикә, Раббың өчен намаз укы, ди. Аңа шөкер итеп. Тагын нәрсә ди? Ванхар, корбан чал, ди. Ике зур гыйбадәтне әйтә. Ике зур гыйбадәтне әйтә. Намаз уку һәм корбан чал ди. Монда җәмәгать фасалли намаз укы дигән вакытта җомга намазы да, биш вакыт намазлар да, бөтен нәфил намазлар да керә, бөтенесе дә керә. Төнге намазлар да керә намаз укуга. Чөнки анда нәрсә бар? Сәҗдә бар. Сәҗдә ул Аллаһ Тәгаләгә иң якын вакыт. Иң якын вакыт. Шуңа күрә иң якын вакыт сәҗдәдә дигән пәйгамбәребез. Фәәксиру дуа ди. Догагызны ди күбәйтегез ди. Кайчан? Сәҗдәдә вакытта ди, дога кылыгыз дигән. Димәк, Аллаһ Тәгаләгә якын булу өчен намазсыз булмый. Намазсыз булмый. Аллаһыга якын булырга телибез икән, намаз укырга. Әйтмәсеннәр аны, минем күңелем чиста дип. Намаз уку синең чистарта торган әйбер ул. Син чистарта торган әйберне кулланмагач, ничек син чиста дип әйтә аласың? Менә күлмәгем чиста дип әйтә аламмы, юмасам? Гел киеп йөрим. Ул нинди хәлгә керә ул бер заман? Минем күңелем чиста ди. Күңелеңне пакълар өчен Аллаһ Тәгалә фарыз иткән намазны. Ә син әйтәсең, юк, күңелем чиста. Алдакчы бит инде ул кеше. Күңеле чиста түгел. Киресенчә, каткан, бик каты каткан. Ванһар корбан чал. Монда бөтен корбаннар керә. Корбан гаетендә, гаете көннәрендә чалына торган корбаннар керә. Шулай ук нәфел корбаннар керә. Нәзер әйткән булсаң, нәзер корбаннары да керә. Э, әлбәттә, нәзер әйтү инде киңәш ителми. Э, иннәмә юстахраҗу минәл бахил дигән саран кешедән генә чыга нәзер әйтү дигән пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Ул әйткән болай, менә, эй Аллаһ, син миңа моны бирсәң, мин сиңа моны бирәм дигән кебек. Ягъни Аллаһ Тәгаләдән сорарга гына кирәк. Нәзер әйтергә кирәкми. Ләкин әгәр әйткәнсең икән, ул вәгъдә була инде. Вәгъдәне үтәргә кирәк. Акыйка корбаннары, мәсәлән. Болар бөтенесе ванһар, ягъни гыйбадәт, Аллаһ Тәгаләгә якынаю өчен эшләнә торган гыйбадәтләр. Ләкин корбаныңны Башка әйберләргә, изгеләргә атап чалырга ярамый. Зиратлар өстендә изгеләр кабере, изгеләр күмелгән урын, хуҗалар тавы, изгеләр җире дип әйтеп корбаннар алып барып чалырга ярамый. Бу ширк була. Димәк, син корбаныңны Аллаһка түгел, башкаларга багышлаган буласың. Ягъни аларның күңелен күрергә теләгән буласың. Аңлашыламы? Җәмәгать корбан ул шушындый әйбер. Алла сакласын, э, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын гына өмет итәргә кирәк. Аллаһ Тәгалә өчен генә чалырга кирәк. Менә Мәккә мөшрикләре корбан чалганнармы? Корбан чалганнар. Гел чалганнар. Ләкин алар аның корбаннарын канын алып Кәгъбәтуллага, менә Кәгъбәтулланың макеты, сувениры менә шушының стенасына сылый торган булганнар. Аллаһыга якынаябыз дип әйтеп. Аллаһыга якынаябыз дип әйтеп. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Ла яналлаһа лухумуха ва ла димауха" ди. Алла аның сезнең корбаныгызның ди, ите дә, каны да ирешми ди. Аллаһка ди. Сезнең тәкъвалык кына ирешә ди. Ягъни корбан чалган вакытта кеше бөтен күңелен Аллаһ Тәгаләгә багышларга тиеш. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Э, Кул инна салати ва нусуки ва махьяя ва мамати лиллахи раббил аламин. Минем укыган тагын шул, карагыз. Инна салати, минем намазларым дип килә. Беренче, иң беренче намаз. Намаздан башка бүтән бернәрсә кабул булмый дигән сүз. Иң беренче, минем намазларым дип әйтте. Вә нусуки, минем чалган корбаннарым дип әйтте. Вә махьяя, минем яшәвем дип әйтте. Вә мамати, минем үлемем дә дип әйтте. Лилләһи раббил аләмин, галәмнәрнең Раббысы булган Аллаһ өчен дип әйтте. Бөтенесе Аллаһ өчен. Күрәсез, ничек дип әйтә? Яшәвем һәм үлемем. Син яшәргә тиеш иллә мәгәр Аллаһ өчен генә. Эйс, менә мәсәлән, ширк нинди? Мин син, мәсәлән, булмасаң, дөньяда яшәүнең мәгънәсен дә күрмим. Бу ширк булган сүз. Әйе. Син булмасаң, дөньяда яшәүнең мәгънәсе дә юк. Ширк. Мәгънәсе нәрсәдә дөньяда яшәүнең? Гыйбадәт кылуда. Менә бу мәхәббәт э, гашыйк булучылардан чыга. Без тебя да э, смысл жизни теряется да. Я не вижу смысла жить ты и элмәккә менә нәрсә? Бу ширк. Ягъни Аллаһ өчен шушылай яшәргә тиеш кеше. Шуңа күрә яшәвем һәм үлемем Аллаһ өчен дип әйтте Аллаһ Тәгалә әйтә. Фасалли ли раббика ванһар инна шани'ака хуал абтар. Өченче аят. Дөреслектә ди сине, сиңа ачуланучы, сине мыскыллаучы дип әйтик инде, шани'ака ул э, сине дошман тотучы, э, сиңа ачуланучы кеше ди, үзе ди әбтәр ди, әбтәр. Әбтәр нәрсә дигән сүз? Койрыксыз дигән сүз. Койрыксыз. Ягъни койрыксыз ни, э, ни әйтелә? Әгәр дә бер кешенең үзеннән соң искә алынып сөйләрлек бер яхшылыгы да булмаса, тиз онытыла торган булса, һәм шулай ук ул кешенең балалары булмаса, Ир балалары булмаса, нәселен дәвам итүче булмаса, ул әбтәр, ягъни койрыксыз. Ягъни аның артыннан килүчеләр юк. Мәккә мөшрикләре арасыннан, мәсәлән, Әл-Гас ибн Ваил дигән кешеләр анда, тагын мөшрикләр инде, мөшрикләр. Әйткәннәр, мәсәлән, аның балалары Абдулла үлә, Касыйм үлә, ир балалары үлде бит инде. Ул әбтәр дигәннәр. Аның нәселе юк. Мөхәммәд үлсә, саллаллаһу алейһи вәсәлләм, аны искә алып та сөйләүче булмаячак дип әйткәннәр. Аллаһ Тәгалә әйтә юатып, Иннә шаниәкә, сине, сине дошман күрүчеләр, ди, алар, ди, үзләре, ди, койрыксызлар, ди, аларның үзләрен дә, үзләрен онытачаклар, ди. Ә пигамбәребезне, пигамбәребез нәрсә? Әбтәр булдымы, юкмы? Менә җәмәгать, Коръән дигән сүз, әй бит. Коръән тәүлек әйләнәсендә бөтен дөньяда укылып тора. Пигамбәребезгә иңгән. Намаз тәүлек әйләнәсендә гел укылып тора. Тәүлек әйләнәсендә гел азан әйтелеп тора. Азанда гел Мухаммәдур Расулуллаһ дип әйтелә. Салаватларны укыган вакытта Аллаһуммә салли галә Мухаммәд дип әйтәбез, аның исеме. Әттәхиятне укыган вакытта Әссәламу галәйкә әйюһән нәбийю дип әйтәбез. Әй пигамбәр, сиңа Аллаһның сәламе булсын, сиңа Аллаһның рәхмәте, бәрәкәте булсын дип әйтәбез. Круглые сутки, әйме, тәүлек әйләнәсендә пигамбәребезнең исеме телдән төшми. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва рафа'на лака зикрак." Без сине күтәрдек ди, сине искә ала торган сүзләрне ди, э, сине күтәрдек ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Заман ахырына хәтле шулай булачак. Э, шуңа күрә аны мыскыллаган, ул әбтәр дигән кешеләр үзләре әбтәр ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Үзләре ди хурлыкка төшүчеләр ди. Алар үзләренең ди киләчәкләре юк ди. Үзләреннән соң ди аларның бер яхшылык та калмый ди. Аллаһ Тәгалә аларны шулай каргаган. Ә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең э, нәселе дә калды, нәселе дә бар. Э, бүгенгесе көндә аның исеме телдән төшми. Вәгазьләрне сөйләгән вакытларда да гел салават әйтәбез, дога кылган вакытларда да салават әйтәбез. Э, һәм аның исеме телдән төшми. Шуңа күрә җәмәгать, менә бу э, сүрәне инде без гел намазда укыйбыз һәм моның инде тәфсирен аңлагач, инде без башка кешеләргә дә шушыны сөйләп аңлатырга тиешле булабыз. Чөнки Аллаһ Тәгалә Коръәнне укып, мәгънәсен аңларга һәм анардан файдалы булган гыйлемнәрне чыгарырга кушты һәм шуның белән файдаланырга кушты. Ягъни Коръән ул хәзинә. Хәзинә, аның ул хәзинә бер вакытта да бетми. Чишмә шикелле гел чыгып тора, гел хикмәтләре ачыклана тора. Менә без инде шушы сүрәне укыган вакытта, аның хакында намаз вакытында аның мәгънәсе турында хәзер уйлый алабыз, шулай бит? Фикерли алабыз. Шушы Кәүсәр чишмәсен күз алдына китерә алабыз. Э, ләкин җәмәгать э, әйткәнемчә, җәннәттәге э, әйберләр алар барысы да исемнәре генә бар. Исемнәре генә. Алар нинди булулары турында без әйтә алмыйбыз. Э, Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи вәсәлләм, фил җәннәти ма ла раайну, ма ла айну раат ва ла узунун самиат. Җәннәттә ди колакларыгыз ишетмәгән һәм күзегез күрмәгән әйберләр ди. Күзегез күрмәгән әйберләр һәм колакларыгыз ишетмәгән. Ва ла хатара аля кальби бәшәр. Кешенең күңеленә дә хәтта әзрәк хыялына да кермәгән әйберләр бар. Менә шуңа күрә без гел бит инде җәннәтне сорыйбыз Аллаһ Тәгаләдән. Э, үлгән кешеләргә дә урыны җәннәттә булса иде дип дога кылабыз, әйме? Ләкин инде җәмәгать белдек, э, җәннәтле булу өчен инде бераз гына әзрәк көч куярга кирәк, тир түгәргә кирәк. Э, җиңел генә җәннәткә кереп булмый. Дөньяда да шушылай. Кызыл дипломга бетереп була, зәңгәргә бетереп була, яки бөтенләй куып чыгаралар кайбер кешене, шулай бит? Э, укымыйсың дип әйтеп, тәртипсезләнгән өчен. Э, әнә ничек спортсменнар ничек тырыша, көч түгеп егыла тора, чабалар, шулай бит? ниндидер медаль алыр өчен, әй бит, дөньядагы дәрәҗәне алыр өчен. Ә без нишләп соң узышмаска тиешлебез? Ул узышырга, менә нәкъ менә узыша торган әйбер. Дөнья малы өчен узышырга димәгән Аллаһ Тәгалә. Узышыгыз да ничек? Фәстәбикул хайрат, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Хәерле булган эшләрдә ярышыгыз, ди. Тукта әле, мәсәлән, теге кеше укый бит, ник мин дә аның кебек укый алам бит дип әйтеп, тырышырга. Бер кеше садака бирде, нишләп мин аның кебек садака бирә алмыйм? Мәсәлән, нишләп соң әле теге кеше ифтар уздырды, нишләп соң әле мин дә ифтар уздырмыйм? Дип, узышып, узышып менә шулай эшләргә куша Аллаһ Тәгалә. Һәм әйтә, фәльятәнәфәсил мутанафисун. Узышсыннар, ди, узыша торган кешеләр, ди, шушы җәннәттәге нигъмәтләргә, ди, ирешер өчен, ди. Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбызга да хәерле, файдалы гомерләр насыйп итсә иде, файдалы гыйлемнәр алып, гыйлемнәребезне гамәлдә кулланып, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешсәк иде барыбыз да. Аллаһның рәхмәте булсын барыгызга да, караучыларга да, тыңлаучыларга да. Киләсе очрашуларга хәтле Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә саулык, сәламәтлек бирсен барыбызга да. Һәм шушы дәресләребездә очрашып, гыйлем алып яшәүләребезне насыйп итсен. Әлхәмдүлилләһи раббил аләмин. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.